Саламат кадерле тамашачылар, бүгін Башқұртстан телевидениесі өзінің студиясын тапшыруын дәвам итә. Біз әлі яңа гына яңа ел кичәсе ислам кылда карадык бит инде. Һәм шул тәсираттар белән һезнең белән бүлешәбез килә. Менә иң беренче Михаил Сергеевич Горбачев белән танышабыз. Әйдәгез әле 2003 ел сезнең өчен нинди истәлекле вакыйгаларга бай булды? Benim şatlaganım şul, elde kalkız ötmen әлі şulsuna Xuday birdi. Rahmat, işleger халыкка şul. Рәхмәт, Горбачев абзый куана беләсез икән. Тагын президентка баллотироваться итәсезме? Bunday mümkünlüğüm yok başka rahmat. Шулаймы? Yok, başka yok. Пенсияга чыктыгызмы әле? Көптен пенсияда бетіндім қазір. Күпме аласыз? Пенсия ул президенттігі секретарак була. Шулаймыны, ахватыныгыз яныгызда куя? Biz bit her vakit bir gün akvatıma yürümeyiz. Yok, aldıysa Горбачев иң беренче первый леди белән йөрде. Һәр вакытта, бер вакытта да аерылмады. Ә сезнең первый леди? Yok, başka şey yapmadım. Bitti, başka айтмайым. Әйдә, мин сезне саклыйм әллә бүген? Исемегез кем була? Танышып китик. Тавышым бітті. Минем исемем Гөлшаһидә. Эй, матур исем икән. Рәхмәт. Кемгә кайттыгыз кунакка? Салават белән Сахурага кайттым. Бик әйбәт хәл белүегез өчен зур рәхмәт. Гел шулай кайтып торыгыз. Кайсы яклардан кайттыгыз? Уфанан кайттым. Касан китәсез Уфага? Безнең дә барасы бар, итләр тиядегезме? Бирселәр тиргә тырышырбыз. Без әйтербез аларга, хуҗаларга күбрәк бирсеннәр сезгә. Сезне күңелле күреп китсеннәр. Сезгә исәнлек, саулык. Сезгә яңа ел кичәсе ошадымы соң? Ошады, бик ошады. Рәхмәт, җылы сүзегезгә. Исән сау кунак булыгыз. Итләр тиеп китегез. Рәхмәт. Отпускка кайткан егетебез танышып китик әле. Исәнмесез? Исемегез кем була? Филус. Кайлар? Званыгыз? Сержант. Молодец. Кайсы якларда служить иттегез? Москва. Әле отпускка кайттыгызмы? Я отпускка кайттым. Молодец. Ну, служба ничек барасың? Аллаһ шүкер, evet. Яра, молодец. Ислам кыл егетләре сынатмаска тиеш. Гел шулай булыгыз 2004 елда кемнәргә нинди теләкләр теләр идегез? Нинди планнар? Мына авылдашларыгызга? Ну, бутахында яңа ел менән котларым. Во-первых, во-вторых, бәхет, шатлык, нинди планнар дип яхшы итеп отпускны үткәргә инде. Ял итеп китәргә. Рәхмәт, исән-сау, служить итеп кайтуыңны сезне каршы алуыгызга язсын. Менә сез кем буласыз инде исемегез? Танышып үтик әле. Менә бер шибәр егет. Мен Оренбургтан. Абай. Әле кемнәргә кунакка килдегез? Монда килдем дә акча төләмәйләр аңса бар. Кемгә сезгә акча кирәгемени? Кирәк. Күп кирәкмени? Күпкә гидәдәме? Өчтәнгә булса нормально. Бәй ул булганын бирәләр инде алар. Бирерләр әле кайгырма. Бирмәйләр шул моны. Рәхәт. Натуралап бирәләр бит, натуралап. Натуры кемдә булсын ул? Моны апай, син ма еңгә син беләм мин, evet. Агайым кая? Не? Агайың сиңа не кирәк? Кирәк. Агайың үзе кайтып китте. Уже кайтып китәмен. Так. Алай булса мин сөйләйм. Не? 2004 елда сез менә кемнәргә нинди теләкләр теләр идегез? Теләк башы яхшы, evet. Мин атайыма, инәемә, evet. Ойратуганга сезгә теге татарларга ни моны Сәлам тапшырам. тапшырамай. Biz Рәхмәт. Яңа елларыгыз уңышлы үтсен. Рәхмәт сезгә. Кызлар, исәнмесез? Танышайык әле, исемегез кем? Нәфисә. Ой, рәхмәт. Сез кайда укыйсыз?
Rami Garip ismindagi 1-xonli maktab-internat әлегә gimnaziyалайны. Рәхмәт. Сез бик матур биюләр башкара торганыгыз идегез. Нишләп әле яңа елда бераз җитешмәдегезме, биеп кит безне куандырмадыгыз? Өлгәшү итмәдем. Эй, шулай менә яң кайттың менә. Эй, Алла, биюләрегең әзерме? Әйе. Эй, Алла. Менә бит. Яң кайтып беткән, апатлайткан. Әсет? Исәнмесез? Яңа ел менән Сезне дә яңа ел белән, сезнең белән әз генә сөйләшеп китик әле. Әле яңа ел кичәсе үтте, сезгә яңа ел кичәсе ошадымы? бик тә охшаны, бик тә рәхмәт. Үткән елга караганда нәрсәсе белән аерыла дип уйлыйсыз? Ошо айратны төшермәдек. Уйламаным бит төшермә, ярат, булды. Исәнмесез? Yok. Исемегез кем була? Өзімден тұрам әлі. Өзімден тұрам дейін білмеймін. Әле склероз ба? Может быть, білмеймін. Яштан башланған жол врачка күрінуге керек. Бұлай танышып өтегенде шебер егеттер белән әдерәк сөйләшәсе килгән. Сөйләшігіз? Кайда эшлисезме, укыйсызмы? Шунда ерейін ауылда. Ауылда? Кайда эшлисез? Эшләмәйді ауылда берейіз дейім. Авылда. Сөйләшәсе килмәде инде ер. Әйтмәйсіңдер. Рәхмәт. Саулып торгыз. Исәнмесез? Исемегез кем була сезнең? Килдебаев Вали Улла. Рәхмәт. Сез шушы Ислам авылында яшисезме? Әйе. Молодец. Хатыныгыз кем? Рәшидә, иптәшем. Ничә балагыз бар? Ярымда берәү генә менә малай менә Москвада эшләй. Рәхмәт. Юл кушадым. Ошаны бик яхшы батыр. Рәхмәт. Җылы сүзегезгә рәхмәт, үзегезгә дә. Бер яңа ел менән, яңа аяклар белән, яңа елны әйбәт яхшы дип үткәрергә. Рәхмәт. Җылы сүзегезгә өчен сау булыгыз. Солдат приехал. Mana будущее министр на этом. Будущее министр. Браво. Alla payında falan kritik. Ужме гендера. Эй, братан. Gidelim.
Башкортстан телевидениеһы үзенең тапшырыкларын дәвам итә. Һезнең белән танышып үтәйек. Исемегез кем була? Һезгә быелгы яңа ел нинди хис, тойгылар, уй, тәэсираттар алып килде? Безнең белән уртаклашып китәгез инде. Кем булаһыгыз? Мин Руслан Ганиев. Быелгы ел миңа бигрәк тә нык шатлыклар китерде. Миңа нык был ел миңа үткән 2003 ел нык миңа яхшы булды. Ни өчен дип әйткәндә миңа яхшы эшкә урнаштым. Иң беренче. Башкортлар арасында мин эшләп йөрим. Димәк, үзегезнең урыныгызны таптыгыз дигән сүз инде. Үземнең урынны таптым. Ләкин инде бер нык зур ләкин бар. Бер генә елга инде, икенче елга икенче эзләргә туры киләсәк, менә шунда бар аның. Менә ни 2003 ел миңа әйбәт үтте инде. Менә шуны айтам килә. Әле 2004-тә мотор итеп башланык, менә яшьләр белән бергәләп әйбәт булды. Әле менә бергәләп бие бирәбез. Әйбәт инде. Исламгол авылы халкына нинди теләкләрегез булыр инде ошо маймыл елында? Әйтегез әле. Менә ошо маймыл елында, маймыл елы тиясте маймылланып йөрмәһендер. Маймыл елы менә әйбәтләп, менә маймыл бит бигрәк активный хайван шаят. Активный хайван, менә шул активный хайван күбрәк әйбәт итеп, мотор итеп, менә яңа елда бөтен кеше активный булсын инде. Менә бөтен яхшы, түгел яхшы якка, түгел яхшы якка. Ана шу. Менә бөтен нинди кешеләр эш башларга телиләр, шу эштәре, шу тормышка ашыннар инде. Ана шу бөтен теләгем шу. Хаулык, главный хаулык. Изге теләкләрегез өчен һезгә рәхмәт, һезгә зур уңышлар теләп калабыз. Быелгы яңа ел бик уңышлы килде. Икенче яңа ел 2004 елда яхшы килһә дип өметтә калабыз. Бүтәгелгә дә яңа елда уңышлар, бәхет, шатлык, тазалык, бәхет. Башкортстан телевидениеһы үзенең эшен Исламгол авылы клубында дәвам итә. Үзенең эшен дәвам итә. Һезгә быелгы яңа ел нинди хис, тойгылар уятты һәм байрам ничек үтә? Башкортстан телевидение үзенең эшен дәвам итә. Һезгә быелгы яңа ел нинди хис, тойгылар уятты һәм байрам ничек үтә? Байрам шәп үтте, әйбәт. Исламгол авылына нинди теләкләрегез бар халыкка? Уйдара дус яшәсеннәр, шугына. Авырлыклар килгәндә бер-берсенә ярдәм итсеннәр, шатлыклар килгәндә шатласыннар бер-берсенә. Шул милләт. Рәхмәт һезгә шундай ук уңышлар теләп калабыз. Мен Кәбир Асыкапның күрше булам инде. Быелгы яңа ел ничек үтә, ничек каршыланыгыз? Һәм һезгә охшаймы быелгы яңа ел? Быелгы яңа ел миңа бик охшай. Ни ягы менән охшай? Менә шулай кешеләр күңелле итеп. Әдәрәк күңелле залар. Менә безнең авыл халкына нинди теләкләрегез булыр? Теләкләр бөтәле шат, шуны күп, бәхетле, тазалы булганнар. Рәхмәт һезгә, теләкләрегез тормышка ашыр. Рәхмәт. Biz Башкортстан телевидениеһеннән килдек. Башкортстан телевидениеһеннән килдек. Һезнең быелгы яңа ел һездә нинди хис-тойгылар уятты? Уртаклашып китегезсе. Онлап китегә исәпләр бар инде безнең яңа елда, яңа ел турында яңа шатлыклар. Хәйбе. Хабулыгы. Яңа елда. Сәнзә эшләргә нинди теләкләрегез булыр? Теләкләр исәнзә эшләргә индигә бит. Дигәнгә бер укыла карап тора. Шәйтан. Халыкка теләкләр.
Yok et, Mirel. Яңа елда итәнлек, һаулык, бөтәһенәлә тазалык, байлык. Bütün теләкләре кабул булһын. Быелгы дөресрәк үткән елдан да әйбәтрәк килһен киләһе ел. Рәхмәт һезгә лә шундай ук теләктәр. Тура эфирда Башкортстан телевидениеһы эшен дәвам итә. Яңа ел һездә нинди хис-тойгылар уятты, уртаклашып китегез. Нинди теләктәрегез булыр? Теләктәре әйбәт. Авырмаска, һатламаска инде. Алдагы елда матур килһен, әйбәт булһын. Рәхмәт һезгә лә шул ук теләктәр. Исемегез кем була? Мин Разилә булам. Яңа ел һездә быел нинди хис-тойгылар уятты һәм һезнең теләктәрегез нинди Исламгол авылы халкына? Яңа ел әйбәт үтте дип уйлайм. Минме? Сома тагайларда утырдык, матур итеп. Теләктәрегез булыр. Яңа елга минең һәр кемгә һаулык теләйм. Тагы менә әйтәйм икән. Әйбәт үтте. Яңа елда теләкләр. Яңа елга яңа теләкләр. Рәхмәт һезгә лә шундай ук теләктәр. Исемегез кем була? Таныштырып китегез. Исеме юк. Исемегез кем була? Таныштырып китегез. Китәл түгел. Яңа елга үзегезнең хис-тойгыларыгыз белән уртаклашып китәгез инде. Нисек кайда каршыландыгыз? Кайда каршыланыгыз, күңеллеме, нисек? Яңа ел бит инде гаилә байрамы, атайымнар янына кайттым. Атайымнар белән каршыладым. Менә ислам халкына һезнең нинди теләктәрегез булыр иде? 2004-тә сәламәтлек була барыгыз. Рәхмәт һезгә лә шундай ук теләктәр. Байрамыгыз күңелле үтсен. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Башкортстан телевидениесе сезне сәламлый. Яңа ел бәйрәме белән барыгызны да котлый. Сезгә барыгызга да тазалык, озын гомер, бәхет тели. Шушы безнең интервью, безнең Шатмантамак авылында инде. Шул телевидение интервью белән без авылның тамашачыларына мөрәҗәгать итәбез. Башкортстан телевидениесеннән килдек. Сездән инде бер сораубыз бар. Менә безнең алдыбызда утырды бит инде жюри. Кая качалу? Жюриебезгә бер сорау бар инде. Яңа еллар ничек үтте? Безгә сез нәрсә дип әйтәсез? Менә безнең авылдагы артистлар нинди нидә калды инде? Теләктә калды сезгә. Нәрсә дип әйтерсез икән? Яңа ел ничек үтте икән? Яңа еллар авыл халкы өчен булай яхшы гына үтте шикелле инде. Яңа ел бәйрәмендә шуңа карап күңелле генә үтте бит. Халыкның настроениясе начар булса, бәйрәмләрдә начар үтә. Бөтенесендә яңа ел ба, яңа бәхет, яңа. Сез кадерле тамашачылар. Без Башкортстан Республикасының Миякә районы Шатмантамак авылында булабыз әле. Әле яңа гына яңа ел кичәсе үтте. Менә шушы яңа ел кичәсенә килгән кунакларның кайфларын белеп үтик әле. Мин Ахметова Зухра Шакировна. Менә яңа ел кичәсе үтте бит инде. Сезнең яңа ел кичәсеннән соң нинди кайфлар калды? Әйбәт. Ошадымы яңа ел? Әйе, ошады. Бигрәк тә нәрсәләр ошады? Бигрәк тә
Җырлары. Шуннан сез бит инде менә укучы буласыз, сезнең шушы концертта нинди укучыларның бигрәк концерт номерлары ошады? Үзебезнең класс кызларының. Кемнәр иде алар? Гатаулина Лилия. Гатаулина Лилия, килеп китегез монда. Лилия, менә сез шушы концертта катнаштыгыз бит инде. Сезнең кәефләр ничек? Кәефләр әйбәт инде. Яңа ел ошадымы? Ошады. Менә киләчәк маймыл елында сезнең нинди планнарыгыз ниндирәк була? Әллә уйламадык әле. Нишләп уйламадыгыз? Үткән ел ничек үтте сезнең өчен? Үткән ел минемчә әйбәт үтте. Нинди бик истәлекле вакыйгалар булды? Менә сез 11 класста укыйсыз бит инде. Кино не будет. Электричество кончилось.